Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Оделия Бұрханова. Шығарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Все для фронта. Барысы да ватан өчен Зейден чираттагы гуманитар ярдәм җибәрелде. Да, очень вкусный. Я так давно мечтал об этом уже. Хәрби егет Зейгә 2 атналык ялга кайтты. Лишь лучи лугов коснулись, все ромашки встрепенулись. Кечкенә шигырь сөйләүчеләр җиңү кайта авазы бәйгесендә катнашты. Зейлелер махсус хәрби операция зонасына чираттагы гуманитар ярдәмне җибәрделәр. Хәрбиләр өчен посылкалар белән тутырылган зур йөк машинасы Җиңү бульварыннан кузгалды. Бөек җиңү бәйрәме алдыннан махсус хәрби операциядә катнашучы егетләргә Зейдән чираттагы гуманитар ярдәм узатылды. Азатлык китерүче солдат һәйкәле янында шәһәр җәмәгатьчелеге, хәрбиләрнең туганнары, яшь армиячеләр җыелган. Посылкалар җыюда Зей халкының бердәм булуын, активлык күрсәтүче оешма предприятиеләрне район башлыгы да билгеләп үтте. Сегодня вот очередной гуманитарный груз. Самые необходимые, вещи, которые именно по заявке наших военнослужащих едут сегодня, мы отправляем на линии фронта. Пусть доедут без поломок. Машины у нас очень надежные. Зур йөк машинасына хәрбиләр өчен УАЗ һәм җиңел автомобиль урнаштырганнар. Посылкалар егетләр соравы буенча әзерләнгән. Шулай ук көнкүреш кирәк-яраклары, азык-төлек җыелмасы тутырылган. Йөкне администрациядән район башлыгы орынбасары Петр Уразайкин узата бара. Аның белән бергә гуманитар ярдәмне оештыруда башлап бирүче егетләр дә юлга кузгалды. Оделия Бұрханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре. Хәзерге вакытта махсус хәрби операциядә катнашучыларны ялга җибәрәләр. Зей егетләре дә 2 атналык ялга кайтты. Суык Шишмә авылына кайткан егет белән безнең төшерү төркемендә якыннан күрешеп аралашты. Заргып көткән һәм кадерле мизгелләр, аңлатып булмый торган хисләр. 8 ай махсус хәрби операциядә булган егет туган авылы Суык Шишмәдә кадерле кешесе белән күрешә. Сентябрь ахырында мобилизация буенча киткән Рәйхан 2 атналык ялга кайткан. Рад инде, что монда кайтканга, что әни янына кайтам дип, китәм дип кайткан, кайттым. Әнисе Энҗе апа Рәйханны кечкенәдән бер үзе үстерә. Повестка алгач та Газиз әнисен тормыш иптәшен калдырып китәргә җиңел булмый аңа. Кайтуын нык көттек инде. Нык көттек. Исән сау кайтуына рәхмәт. Кайттылар. Тагын нәрсә әйтим инде. Бик авыр инде. Туган нигезнең һәр урыны сагындырган бәрәңге бакчасына тикле кадерле булуын яшерми герой. 4 аяклы дусты да хуҗаны сагынып каршы ала. Кадерле мизгелләр якын кешеләре белән табын артында дәвам итте. Сөйләшер сүзләр күп җыелган. Әнинең тәмле бәлеше дә сагындырган ди егет. 15 көнгә генә түгел җиңү белән бөтенләйгә исән-имин кайтырга ясын дигән теләктә калабыз. Оделия Бұрханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре. Берләшеп кенә җиңүгә ирешеп була. Зейнең эчке эшләр бүлеге ветераннары да әлеге сүзләрне истә тотып, хәрбиләргә ярдәм җыю эшенә кушылганнар. Бу хакта тулырак киләсе видео язмада. Эчке эшләр бүлеге ветераннары махсус хәрби операциядәге якташлар өчен гуманитар ярдәм әзерли. Ветераннар советы 200-гә якын пенсионерны берләштерә. Шуларның 3-се хәрби операция зонасында. Один из них был на сегодня в отпуске, поговорили мы с ним, узнали, что, в общем-то, в чем они в основном нуждаются, что им крайне необходимо, чего им не хватает, чем пользуются каждый день. И на совете ветеранов мы решили собрать деньги, кто сколько может, и на полученные эти деньги приобрести необходимые товары. Изге күңелле ветераннар хәрбиләргә кыр шартлары өчен кирәкле әйберләр җыйганнар. Кагаз тартмаларга дымлы салфеткалар тутыралар. Ризык әзерләгәндә газ яндыргычлары, баллоннарның да яхшы әйбер булуын исәпкә алганнар. Бөҗәкләргә каршы сиптергечләр, жгутлар әзерләгәннәр. Шулай ук посылкага укучылар язган җылы эчтәлекле өчпочмаклы хатлар да салганнар. Игелекле, шәфкатьле райондашларның күп булуы сокландыра һәм горурлык хисләре уята. 9 май бәйрәменә багышланган җиңү кайта авазы конкурсы быел да кечкенә нәфис сүз осталарын үзенә җыйды. 3 төркемгә бүленеп чыгыш ясаган 60-ка якын бала арасыннан җиңүчеләр билгеләнде.
Көкшешек балалар бақшасы быйыл да жеңүү күнү алдынан нәфис сөз усталары бәйгесі уздырды. Бәйге соңғы 2 елда онлайн форматта уюштурулган иде. Кичкене шигыр сүйлөүчүлөр 3 төркүмгө 4 яштан 5 яшка, 5тен 6га һәм 6-7 яш категориясына бүленип чыгыш ясадылар. Жюри игътибарына Зейнең һәр балалар бакчасынан 57 эш тәкъдим ителде. Дети должны знать свою историю, должны помнить, сопереживать и чувствовать. Этот конкурс и призван вот для этой цели. Это совместный проект нашего детского сада и филиала Татмедиа Заинск-Информ. И мы очень рады, что в свое время этот проект родился и он живет. Таләпшән жюри шигырь сөйләүчеләрнең тышкы кыяфәтен, ишек итеп шигырьнең эштәлеген, әсәрдәге геройларның холкын ачып бирә алуларына игътибар итте. Һәр яшь категориясендә 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннар билгеләнде. Конкурсның гран-приен Күкчәчәк бакчасыннан Полина Киселева яулады. Лишь лучи лугов коснулись, все ромашки встрепенулись, на подруг глядят с любовью, с добрым утром, как здоровье. Җиңүчеләр видеосы Зей яңалыклары сайтларында урнаштырыла. Зей ТВ эфирында шулай ук 88.0 FM ешлыгы буенча Зей радиосында яңгыраячак. Зей бөек җиңүнең 78 еллыгын каршыларга әзерләнә. Ул быел да күп төрле чаралар белән билгеләнәчәк. Бәйрәм программасы белән киләсе видеоязмада танышырга мөмкин. Бөек җиңүгә багышланган бәйрәм чаралары 5 майда башлана. Бүгенне кичке сәгать 6-да энергетик мәдәният сарае каршындагы мәйданнан җиңү вело йөреше старт ала. 8 май көнне Иске Зей бистәсендә тантаналы митинг узачак. Чара иртәнге сәгать 10-да һәйкәл янында башлана. Чараларның төп өлеше 9 майда үтәчәк. Сәгать 10-да җиңү парады була. Ул Крупская урамыннан башланып, Азатлык китерүче һәйкәл янына кадәр дәвам итә. Һәйкәл янында 10 сәгать 40 минутта сугыш белән яндырылган балачак дип исемләнгән театральләштерелгән күренеш тәкъдим ителә. 11 сәгать 20 минутта тантаналы митинг башлана. Аннан соң бәйрәм чараларында катнашучылар өчен күмәк күңел ачу чаралары оештырылачак. Кичке сәгать 8-дә татар эстрадасы йолдызлары Марат Галимов белән Айдар Сөләйманов чыгыш ясар дип көтелә. 21 сәгать 45 минутта хәтер шәме акциясе булачак. 9 май җиңү көнен кичке сәгать 10-да бәйрәм салюты төгәлләячәк. Көндезге сәгать 1-дән җиңү бульварында интерактив мәйданчыклар эшләячәк. Барыгызны да бәйрәм чараларына көтеп калабыз. Искәртеп узабыз, быел Россиядә шул исәптән Татарстанда үлемсез полк йөреше традицион форматта уздырылмаячак. Акцияны онлайн режимда оештыру планлаштырылган. Узган атнада Зейнең янгын сөндерү хезмәте 20 чакыру алган. 8 очрак кыру белән яндыру белән бәйле, 8 очракта ялган чакыру теркәлгән. Моннан тыш Зейнең энергетик 2 бакчачылык җәмгыятендә ут барлыкка килгән. 28 апрель көнне кичке 9 сәгать 40 минутта энергетик 2 бакчачылык ширкәтендә янгын чыга. Биредә йорт белән бер түбә астында урнашкан мунчада ут барлыкка килә. Зыян күрүчеләр, тән җәрәхәтләре алучылар юк дип хәбәр ителә. Янгын чыгуның сәбәбе ут төртү булган. Җомга чыгарылышы шуның белән тәмам. Тагында күбрәк мәгълүмат белән сез Зей яңалыклары сайтыннан таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Ә мин сезнең белән сау булашам. Сау сәламәт булыгыз.